Өфілі халықара бизнес адналығы секторында эшкуарлар мен сұрашулар өтті. Мөһим темалардан бірі Башкортостан товарларын сетелге хатуға сығару. Хаумхағып. Эфирда интервью тапшыруы студияла Гүлсима Эштанова, программабыздың қунағы Апора Россия ойышмағының Башкортостан бөліксәһе башқарма директоры Тимур Лоқманов. Хаумхағып. Хаумхағып. Шулай итеп, әлегіне сұрашулардан келіп тұрағығыз, нисек өтті халықара бизнес адналығы Өфілі? Бик яхшы үтте, бик күп қонақтар келді бедің. Әйтейік, Түркиянан, Белоруссиянан, Қазақстандан айрым зор делегациялар келді. Шул әлеге вақытта бедің түңәрек өстергіні үткәрілді. Шул Түркия мен Рәсей арасында сауданы кеңейту бойынша. Шуан келіп отырмын. Һәм ниндәйрәк һораудар онда өйрәнелде, ниндәй мәсьәләләр буенча фикер алыштылар? Бында яхшы практиктар буенча Башкортстан ул Рәсәй кимәлендә иң яхшы практиктар буенча 5-нче әйтәйек төбәк булып тора. Һәм Төркиянан безнең Башкортстанда инвесторлар ничегрәк эшләй. ФС шул әйтәйек шул теге яңа күпердә эшләү буенча сауда компания эшләп килә бит. Һәм уларны таныштык, улар ничек эшләй икән. Һәм артабан Төркиянан инвесторлар Башкортстанда ниндәй нимә кызыксындыралар, кайда эшләргә теләйләр? Әлбәттә, безнең шул урманды эшкәртү буенча иң безнең әйтәйек, уларга якын направление булып тора бит. Һәм икенчесеннән ул Түркиянан Башкортстандан Түркия хату буенча экспорт әйтәйек, ул безнең көнбагыш мае битендә һәм химия товарлары һәм металл дигән сырье битендә металл буенча сырье кабул ителәләр бездән. Әйткәндә, менә безнең Башкортстан эшкуарлары улар сетелгә нимә тәкъдим итә? Шул ук сеймалмы, әллә әзер продукциямы? Әзер продукция безнең әле вакытта үсешмәгән. Күбрәк сеймал тәкъдим итәбез шулай. Сеймал тәкъдим итәбез, чөнки безнең әле әлбәттә безнең өчен без монда әзер продукцияны эшләһәк һәм тәкъдим итһәк, безнең өчен яхшырак булыр, безнең икътисад өчен. Әлеге вакытта бөтен Россиядән дә шундый бер ней бар, сеймал күпселегенә хатавыт. Шуга без монда эшкәртү буенча эшләргә тиешбез. Һәм Россия президенты Владимир Путиндың да бына ошо карарларына ярашлы экспортка әзер продукцияны тәкъдим итүдә арттыру, үстерү. Шулай бит. Бу яһәттән бына эшкуарларыбызга нимәләр тәкъдим итәбез? Нисек уларны өйрәтәбез? Гомумән ниндидер субсидиялар, уларга ярдәм саралары бармы бу яһәттән? Беренчедән, мәсәлән, әйтәйек, безнең Башкортстан бәләкәй эшкуарлар, шундый бер статистика бар, 120 компания әле вакытта сит илдә шул магазиннарда асу буенча, мәсәлән, eBay, Amazon, шул e-commerce, электронная коммерция буенча сит илдә масалар, магазин асалар. Якынса 300 магазин асылды. Шул магазин ул нәйтендә виртуаль магазин безнең Башкортстан продукциясында хатыла. Шул бәләкәй эшкуарлар өчен бу виртуаль магазинды асу ул бушлай. Безнең хөкүмәт тарафыннан субсидия бирелә шул магазинда асу буенча. Ягъни эшкуарларыбыз ошо магазиннарда, электрон магазиннарда үзләренең хезмәтен тәкъдим итә ала. Һәм инде артабан продукцияны. Гомумән без һәр вакыт экспорт дип әйткән, ул ниндидер зур эре компаниялар. Зур эре компания түгел шул. Чөнки хәзер инде вак һәм кесе эшкуарлар өчен безнең өчен тагыла ныграк булыр. Тагыла отышлырак булыр. Чөнки бер районда бер әйтек бәләк халла кеше нимә эшләй, шуны хатха ул ошо бәләкәй компания өчен ошо 5 кеше, 10 кеше өчен бик тә яхшырак булыр ине эш табу буенча. Чөнки кисә генә бер ни булды, бик яхшы мисал булды. Нижний Новгородтан килеп компания бер килде. Улар аяк киеме эшләй. Аяк киеме якынса бер чек уларда 15 мең тора. Бер аяк киеме 15 мең. Анда кыйбат үтенде. Бездә honda аяк киеме алмайлар. Ул ошының ни буенча экспортка өйрәнде, нисек хатарга. Яйга халган. Яйга халган да якынса
Якынсы 100 илгә үзенең аяк киеме хата. Уртасы чек 15 мең. Үдеге ханагыт, оның эркәһендә 15 кеше эшләй. 15 кеше, шул бер генә сауда нөктәһе бар, Нижний Новгородта. Ул урындагы әйтәйек, хатосыларга бөтенләй карамай. Ул сителгә генә хата. Чөнки кыйбатрак сителгә хатырга була. Безнең эшкуарларда бундай мөмкинлекнән файдаланыр ине, әгәр дә белемдәре җитһә. Республика премьер-министры Андрей Назаров һәм бына ошо белем бирү җәһәтеннән ниндидер курслар, өйрәтү саралары нимәләр бар? Ошо форумдан беренчедән теләк кирәк, шулай эшкуарлардан. Теләк кирәк, чөнки кайбер районнарда сыккан улар бүгенге көндең әйтәйек, хулуштарын бөтенләй карамайдар, инкар итәләр. Элеккесе хатырга уйлай, мәсәлән, шул юл ситендә булганмы, бәләкәй генә ВКонтакте ясалар да магазин, шуны хаталар. Шун бәләкәй генә интернет сайтын асалар. Бер нөктә хату белән улар үзенә үзләрен сикләйдер. Бик нык сикләйдер. Шул бәйләнеш тәсилләре ул бары тик Россиянең генә социаль сетьләре, буның снапта сикле күренеп тора. Бuna кэшбэк, халымдар буенча ниндидер тагыла ярдәм саралары? Ул беренче экспорт продукциясының сыгымы менән ул һеҙгән кэшбэк дип әйтәйек, һеҙгә дәүләт кире 10% кире шул сыгарган сыгымдарды кайтара димәк. Сыгымдарын кайтара. Ягъни дәүләт тарафынан ошондай инструменттар бар, улар менән куллана белергә кирәк һәм әлбәттә бу җәһәттән билемде арттыру кирәк эшкуарларга. Буна ошо халыкара бизнес адналыгы бу җәһәттән уңышлы сарамы? Уңышлы, бу сара нимәнән яхшырак, без сит илдә контрагентларны табу буенча бик яхшы сара. Чөнки кемгә хатырга, ничегрәк хатырга, уны белергә кирәк. Әлбәттә, әйтү генә анһат экспортка сыгарыгы дип, әмма кемгә хатырга сынап та. Димәк, шунда бәйләнештә ныгыту өчен бик яхшы. Сит илдә кемдер һинең хатылысы, кемдер лицо покупателя русский термин бар. Шул хатылысы кем икән сит илдә һин шуны белергә тиеш. Һәм халыкара бизнес адналыгының мөһим шундай һөйләшүләренең бере ул Башкортстан сауда йорты асылу булырга тиеш. Буна уның максаттары нинди? Максаттары нинди? Безнең иң яхшы мисал дип әлбәттә безнең күршеләрне китерәләр, чөнки уның сауда йорты якынса 20 ел эшләп тора инде. Һәм Башкортстанның продукцияһын сит илгә сыгару буенча бик яхшы сул инструмент инде. Шул сыгарып, ондагы ни буенча склад булга, складты урынлаштыру буенча сит илдә ул тагыла еңелрәк булыр хатуга. Шул ук сит илдәр белән бәйләнешләрдә ныгыту өчен уңайлы буласак бу сауда комплексы димәк. Бына һез халыкара бизнес адналыгында катнашучы сит илдәрдә ханаганда Казакстан, Төркия, Беларусь һәм башка илләрдә атаныгыз, улар инде республиканың даими шундай партнерлары дип әйтергә мөмкин. Һәм яңрак Беларусь республикасында булып кайтканда республика башлыгы Ради Хабиров Үзбәкстанга инде эшлекле сәфәр корырга дигән максат куйгайны. Ничек уйлыйсыз, Үзбәкстан белән Башкортстан арасында нинди бәйләнешләрдә яйга халу буна уңайлы булыр? Безнең Үзбәкстаннан күптән якын бәйләнешләр бар. Бу юлы инде киңәйтергә бәйләнешләр. Киңәйтергә кирәк, әлбәттә. Чөнки безнең һәр вакыт онып торалар. Безнең бит элек Совет Союзында бер тел булган, бит рус теле. Һәм безнең өчен Үзбәкстан шул ук бер тел буенча безнең аерма юк инде. Шул тел буенча аерма булмагач, димәк саудала киңәя бит инде һәм тагыла еңелрәк булыр. Ниндирәк юнәлешләр буенча? Әлбәттә, улардан емеш бында хаталар өтендә булай да китерәләр. Һәм бездән уларга шул ук химия, шул ук лаборатория продукциялары һәм ни буенча көнбагыш май өтендә растительное происхождение дигән майдар. Ауыл хуҗалыгына киң мөмкинлекләр асыла димәк, Үзбәкстаннан бәйләнеш ныгытылга тагыла. Әлбәттә.
Бына халыкара бизнес аҙналығы ул республикала беренсегә генә үткәрелмәй, уның даими үткәрелеп килеүе республика эшҡыуарҙарына нисек йоғонто яһай? Без мында Башҡортостан буйынса икенсе урын белеп торабыҙ Рәсәй кимәлендә, сөнки беҙҙең экспорт үҙәге Рәсәй кимәлендә икенсе урын алып тора шул экспорт буйынса. Һәм беҙҙе Никишина кисә миҫал итеп китерҙе, Башҡортостан бик яҡшы урындар биләй шул бөтә Рәсәй рейтинг буйынса. Һәм 117 илгә һатып тора үҙенең продукцияһын. Шул ҙур ҡаҙаныш тимәк был. Ҙур ҡаҙаныш. Ә был һәр ваҡытта шулай булдымы? Юҡ, ул әлбиттә өрөнмәһә, беҙҙең белем булмаһа, беҙҙең ҡараш булмаһа, тышҡы бәйләнештәр булмаһа, ул булмаҫ ине. Ул әлбиттә ярҙам итергә кәрәк. Дәүләт тарафынан ярҙам кәрәк. Һәм республика башлығы Ради Хабиров та быйылғы бизнес аҙналығы ул ниндәйҙер һөйләшеүҙәр, килешеүҙәр төҙөү түгел, ә бына үҙенә күрә һығымталар яһау тип. Һығымталар да һәм бында маркетинговое позиционирование. Чөнки Башҡортостанды сит илдән танытыу буйынса белергә, танытырға кәрәк беҙҙең Башҡортостанды сит илгә. Шулай итеп, әгәр дә бөгөн эшҡыуар үҙенең ошондай офоҡтарын киңәйтеп сит илгә сығырға теләй икән, әммә белеме етмәй икән, ҡайҙа мөрәжәғәт итергә? Беҙҙең ойошмаға? Беҙҙең ойошмала бар, беҙҙең комитет бар, буйынса сит илдә эшләү буйынса комитет та бар. Шунға анан тотыш беҙҙең Рәсәй экспорт буйынса үҙәк тә бар, беҙҙең конгресс бюро эргәһендә эшләп тора. Һәм беҙҙең сит илдәрҙә дә бар беҙҙең бәйләнештәр. Беҙ туранан эшләйбеҙ. Һәм беҙҙең өсөн ул әлбиттә еңелерәк бит инде. Шуға беҙ ярҙам итә торабыҙ, ярҙам итәбеҙ. Ҙур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙ өсөн. Һеҙгә рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, беҙҙең студияла Опора Россия ойошмаһының Башҡортостан бүлексәһе башҡарма директоры Тимур Лоҡманов булды. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.